Суд приставтары федераль хезмәтенең Башкортстан идаралыгы буенча бурыс кайтару 131 мең эш әлеге вакытта контрольдә тота. Бурыс кайтаруның тәртибе нинди? Закон бозу сорақтары теркәлмәйме? Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсимә Эштанова. Программабызның кунагы суд приставтары федераль хезмәтенең Башкортстан буенча идаралык итәкчесе, республиканың баш суд приставы Илнур Мәхмүтов. Һаумыгыз, Илнур Әнвәрович. Статистика нинди? Республикала бурыслар күпме әлеге вакытта? Былтыргы хандарма сагыштырганда бурыслар ханы сакына кәмене, чөнки күп осракта безгә буга тиклем вакытында түленмәгән штрафтар килә торган. Менә бүгенге кайтканда күп осракта граждандар юл кагыдыларын булган осракта бу штрафты вакытында түләргә тырыша. Чөнки вакытында түләгән осракта монда ташлалмар күрсәтелгән. 20 көндә бу штрафты түләгән вакытта аның яртысын түләргә мөмкинлек бар. Шуңа күрә электронный эскәртүләр дә килеп тора. Әлбәттә электронный эскәртүләр госуслуги шаны түләп була бит. Шуңа күрә бүгенге көндә күп осракта бу түләнмәгән бурысларның арасыннан шул вакытында кайтарылмаган кредиттар халык ЖКХ буенча бурыслар елган бурыслар түләнмәгән шуларның күләме күбрәк дип әйтермен. Бурыслар арасында кемдер күбрәк? Хатын-кызлар, егетләр? Онда статистика бармы? Бездә анда статистика каршы юк, әмма ләкин әгәр дә юридик шәхесләргә һәм теге шәхесләргә кайткан, физик шәхесләргә кайтканда, улар арасында әлбәттә физик шәхесләр бурыслары күбрәк. Шул ук вакытында кайтарылган кредиттар, улар юридик шәхесләр арасында андый бурыслар булган вакытта, уларның бурысларын кайтару еңелрәк. Икенче сорактан улар күп осракта банкротлыкка китеп, уларның шул бурыслар ябылып куелырга мәҗбүрбез. Илнур Әнвәрович, бuna бурыс кайтартуның оның гомумән айрым бер тәртибе бар, шулай бит, һәм закон һәр вакыт һеҙҙең күҙәтеү аҫтында. Бына ошо законда бозоу сорақтары теркәләме һуңғы вакытта? Әлбәттә, һәр бер бурыс өсөн үҙе бер ысул күрәтелгән, законда күрелгән. Әгәр дә вакытында түләмәгән штрафтар икән, әгәр дә кеше вакытында штрафты түләмәһә, буның өсөн 60 көн бирелә. Буга каршы яңынан административ эш кузгатып, 10-15 суткага кулга алырга мөмкинлек бар. Ондай сорақтар бездә булып тора. Менә бүгенге көндә 9 ай эчендә 4 меңгә якын кеше вакытында штрафын түләмәгән кешеләр шул административ япка тартырып, уларның ярдәменнән күбеһе кулга алынды. Икенче яктан, әгәр дә ябай бурыска кайтканда, бу вакытта әлбәттә без кешенең мөлкәте менән эшләйбез. Тәүдә башлай шул счёттардан, кредит булган, банкта булган счёттарны башлайбыз һәм әгәр дә бу счётларда акча булмай икән, ун мөлкәтне арест алып, моны хатуга куеп, бурысты кайтарырга тырышабыз. Әгәр дә яшерһә мөлкәтен? Бу сорактар әлбәттә булып тора, чөнки күп кенә кешеләр, бу бурыслы кешеләр намаслы дип әйтәйек, чөнки законга ярашлы был бурыстарды вакытында кайтармайды. Суд карар чыккан вакыттан да башта шул вакытта бурыстарны кайтарып касып бирергә тырыша. Әлбәттә безнең розыск дигән институт бар, инструмент бар. Был розыск методтары менән без бүгенге көндә 3 меңгә якын кешенең мөлкәтен табып, яңадан шуны кайтарып дигәндә арест алып, бурыстары кайтарырга тырышты. Күп осракта бу касып биргәннәр арасында әлбәттә алимент түләмәгән кешеләрнең күбеһе 2000-дән ашу мондай розыск эшләрен кузгатып, бу кешеләрне табып, төрле өлкәләрдән табырга туры килә. Бөтен Россия буенча эшләргә туры килә. Уларда кире кайтарып, шул енәят административ эшләр кузгатып, улардан алимент түләтергә тырыштык. Хатта енәят эшләр кузгатыла, димәк, бу соракта. Әлбәттә, әгәр дә 2 ай буенча алиментын вакытында түләмәй йөргән икән, касып биргән, беренчесенә административ, тагыла 2 ай касып биргән вакытта һеҙгә каршы енәят эше кузгату мөмкинлеге бар. Әгәр дә эш урыны булмаһа? Был вакытта без аларга ярдәм итәргә тырышабыз, чөнки безнең карамакта, әгәр дә кешенең теләге бар икән, әгәр дә бурысы йылып киткән икән, уга беренче сираттан безгә эш тәкъдим итәбез. Менә бүгенге көндә без 100-200 якын кешегә шул эш табып дигәндә, уларга эшкә урнаштырып, онан башка социаль контракттар улар менән килешүгә куеп, уларны эшкә урнаштырып, кайһын шул яңадан укытып дигәндә, яңадан переквалификация үткәреп, ниндидер аурулардан дәвалап дигәндә, эшкә урнаштырырга ярдәм иттек. Ягъни һеҙ республиканың мәшғүллек үҙәктәре менән хеҙмәттәштә? Әлбәттә. Моны без цифрага кайтканда, шул алиментты гына алган вакытта без быел, моны 9 ай эчендә генә миллиард 174 миллион һум вакытында түләнгән бурыстарны кайтарырга тырыштык. Бу былтыргы масштабтагында 300 миллионга күбрәк. Чөнки без шул кешегә тәкъдим итеп кенә эшләмәйбез, уга каршы ниндидер арестлардан алып һәм енәят административ эшләргә кузгатып эшләмәйбез, уларга без ярдәм күрсәтергә тырышабыз.
Бына шул ук теманы дәвам иткәндә, гаилә пара әгәр таркалһа, уларның бәлег булмаган балалар менән осрашу, шулай ук айрым бер тәртип буенча күрешү һәм башкаһы, шулай ук һез контрольдә тотаһыгыз. Әлбәттә, судтың карары үтәлүен һез контрольдә тотаһыгыз. Дөрес. Нинди сорактар булган? Бу еш күренеш булмаһа ла, әмма ләкин менә бүгенге көндә бездә 150-гә якын элекке таркалган гаиләләр арасында аңлахуслык килеп сыга, балаларыма бер-бер һәмән бүлешә алмый дип әйтәйек инде. Шуңа күрә суд карарына без уларның кем кайгы сакта баламан аралашырга тиеш икәнен күзәтүдә тотабыз. Күп осракта без кушылгандан башлап, шул әгәр бу эшкә тотына икән, кешеләргә сакырып, буларга аңлатып, бу безнең карамакта эшләгән эш дигән аңлатып дигәндәй, килешүгә китерә ул кешенең битендә, һәм бу башкару эшләр ябылып куела. Чөнки без кушылып эшләгән вакытта бу балага ниндидер зыян килү мөмкинлеге бар. Әгәр дә элекке ата-әсә уртак тел тапһа икән, бу вакытта безнең килеп йөрү, безнең карамактан ул эшне үткәрү кирәклеге калмаячак. Артык, әлбәттә артык. Димәк, бына аңлавымса, әлеге вакытта һеҙҙең хеҙмәт республиканың гаилә, халыҡты социаль яҡлау һәм хеҙмәт министрлығы менән тығыҙ бәйләнештә эшләйһегеҙ. Сөнки шул ук гаиләләр араһындағы мөнәсәбәттәрҙе көйләүҙә, эш биреүҙә. Әлбәттә, без гаилә министрлыгы менән бергә ҡулға ҡуйылған бер килешеү бар. Шул килешеү нигеҙендә без бары эште бергә барабыҙ. Тағы ла һеҙҙең бер бурысығыҙ, ул да булһа бына суд ҡарары менән енәйәтсенең ниндәйҙер бер ҙур суммаға әгәр дә бурысы була икән. Ул осраҡта нисек хәл итәһегеҙ? Ул ваҡытта енәйәтсенең бурысы нисек ҡайтарыла? Әгәр дә кеше граждан енәйәт эше ҡыла икән, был ваҡытта ул енәйәт эшен судта ҡарағандан алып, уға ниндәй зыян китергән, шул зыянды кире ҡайтарырға тейеш. Суд ҡарары менән унан беҙ ниндәй сумманы тартып алырға тейешбеҙ. Шуға күрә беҙ был эшләрҙе алып барабыҙ. Мына бүгенге көндә 9 ай эсендә беҙ был кешеләрҙән безнең республикала 20,000-гә яҡын шундай кеше йәшәй ине. Улардан 750,000-дән ашыу, 750 миллиондан ашыу бурысты ҡайтарырға өлгәштек. Әлбиттә, был бурысларның категорияһы бик нисек әйтәйек, җитди кешеләр. Уларға ҡаршы ҡулланган беҙҙең полномочиялардан йөрәк, вәкәләттәрҙә күберәк. Сөнки беҙ уларҙы машина йөрөтөү праваһын, хоҡуҡтарын сикләргә мөмкинлектәре бар. Әлбиттә, әгәр дә бу бурыстар 10,000-дан аша икән, ашып китә икән, уларҙы ситләргә сығарыу беҙ сик ҡуябыҙ. Унан башҡа, әгәр дә беҙҙән ҡасып йөрөй икән, был ваҡытта уларҙы кире төрмәгә ябырға беҙҙең мөмкинлектәребеҙ бар. Әлбиттә, был уголовный исполнитель инспекция менән бергә эшләгән эштәр битендә. Унан башҡа суд ҡарары уларға өҫтәлмә ниндәйҙер яуаптар ябыу мөмкинлектәр ҡуйыу мөмкинлегебеҙ бар. Шуға күрә без был эште әүҙем барабыҙ һәм көндән-көн, йылдан-йыл был ваҡытында түләмәгән бурыстарҙың һаны әҙәйеп бара. Бүгенге көндә без шул 750,000-гә яҡын, миллионға яҡын бурыстар йөрөргә тырыштык. Нимәгә иҫәбенә ҡайтарыла был бурыс? Шул ук мөлкәт иҫәбенәме, банктағы иҫәптәргәме? Күп осраҡта ул кешеләр төрмәлә ултырып сыҡҡан ваҡытта, әлбиттә, уларҙың мөлкәте ул хәтендә күп тә тип әйтеп булмай. Шуға күрә күп осраҡта уларҙың бурыстары эш урынынан тотолоп ҡалына. 70% беҙ тотоп ҡарарға мөмкинлектәр бар. Шуға күрә эш урынынан тотолоп килеп, беҙ бурыстар ябабыҙ. Шулай итеп. Илнур Әнүәрович, республикала хәҙер хеҙмәт түләүҙәрен тотҡарлаган ойошмалар бармы? Улар менән нисек эшләйһегеҙ? Ҡыҙғанысҡа ҡаршы ойошмалар бар, әлбиттә, әммә ләкин былтырғы менән сараштырғанда, был быйылғы осорҙа уларҙың ойошмаларҙың һаны бик кәмәйҙе. Бүгенге көндә, менә 1 октябргә беҙҙең ҡулда 69 ойошма бар. Уларҙың дөйөм алғанда, уларҙың бурыстары 70 миллионға барып битмәй. Күп осраҡта улар банкротҡа барып биткәндә, шуға беҙҙең вәкәләттәр мында сикләнгән. Әммә ләкин был ҡулға килгән, беҙҙә ҡулда булған вәкәләттәрҙе ҡулланып, беҙ ваҡытында эш алмаған кешеләргә, граждандарға 750 миллиондан ашыу бурысты ҡайтарырға тырыштык. Әлбиттә, уларға ҡаршы енәйәт эше ҡулға тора мөмкинлектәр бар. Әлбиттә, ойошмаларҙың мөлкәтенә арест салып, уларҙы һатыуға ҡуйып, шул бурыстары йырға беҙ тырышабыҙ. Был ойошмалар араһында ҙур предприятиелармы, әллә кесе эшҡыуарлыҡ вәкилдәре бармы? Дөрөҫ әйткәндә, төрлөсө бар. Төрлөсө ойошмалар бар. Айырым әйтеп булмай инде, тимәк. Хатта индивидуаль предприниматель араһында килеп сыға, сөнки улар да кешеләрҙе эшкә алып, уларға ваҡытында шул эш хаҡын түләмәйенсә, уларҙы судҡа биреп, беҙҙең ҡулаша, беҙҙең вәкәләттәр аша ул бурысты ҡайтарырға мөмкинлек килеп сыға. Нисә ай түләмәһә, эш башларға мөмкин?
Әлбиттә, бер айда түләмәгән вакытта ул административ ябып карарга мөмкинлек бар, карату мөмкинлек бар. Икенче яктан, әгәр дә һездә бурыслы җилеп китә икән, анда ничә ай үткәнне булса ла аны карамай, әгәр дә вакытында түләнмәй икән, судка биреп, безнең аша бул бурысты кайтару мөмкинлекләр бар. Һез бына һүз башында ук әйтеп киткәйнегез, әгәр дә дәүләт автоинспекциясына бурыслы булһалар. Бына һуңгы вакытта төрле хәбәрләр ишетергә мөмкин, меңәрләп бурыстары булга йыелып киткән кешеләр дә бар. Бына улар менән ничек эшләйһегез? Әгәр дә вакытында электрон искәрмәләрдә исәпкә алып, укып, түләмәй бара икән? Әлбиттә, әгәр дә кешенең бул юл кагыйдәләрен бозган кешенең бурыстары күп йыелып китә, без аларны аерым бер реестр тотабыз. Әгәр дә закон карашлары, әгәр дә бурысы 10 меңдән аша икән, аны бул автомобиль йөртү хокукына чикләү мөмкинлеге бар. Шуңа күрә без андый кешеләрдә шул аерым реестр тотып, улар белән әүдем эше барабыз. Бүгенге көндә без 260 миллионга якын бул бурыстарны кайтарырга өлгәштек. 9 ай эчендә бул вакытында шул түләнмәгән штрафтар суммаһы һәм 3 меңгә якын кеше вакытында шул штрафын түләмәенчә бездән касып йөри икән, уларга каршы административ эш кузгатып, уларны кулга алырга өлгәштек дип әйтәйек. Елдан ел уларның ханы әри һәм безнең территория, безнең республикала штрафы бик күп булган, вакытында түләмәгән кешеләрнең ханы бүтән өлкәләр белән сагыштырганда бик әйтәйек, ул хатын күп тә түгел. Чөнки улар белән без аерым эш апарабыз һәм икенче яктан безгә бул эштә безнең юл хезмәте инспекция бик әүдем ярдәм итә. МВДның структураһы безгә бик әүдем ярдәм итә. Без яй буена дип әйтәйек, һәрбер көн һайын дип әйткәндә бул төрле районнарда, төрле калаларда, төрле юлларда турып, бергә эш апарып, шундый кешеләрне юлда тотып, уларның башларын арест салып, бул бурыстарны кайтарырга өлгәштек. Вакытында бурыстарны түләп барырга. Шулай бит. Айнур Анварович, бу көндәрдә һезнең хезмәткәрләр шулай профессиональ байрамын билдәләй, бәлки коллегаларыгызга әйтер һүзләрегез булыр. 1 ноябрьдә безнең профессиональ байрам дип әйтәйек. Әлбиттә, бу байрамды без эштә үткәрәбез. Һәм ничек кенә булса ла шул безнең өчен бүләк дип әйтәйек, безнең эштең һөҗүмтәләре һәм без үзебезнең ветераннарга, безнең эшмәкәрләргә, безнең хезмәткәрләргә беренчедән тогрылык, үзеңнең эшеңә тогры булып калырга һәм безнең гражданнарның хокукларын яклауда нык булырга һәм исәнлек халык теләп калырга. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, суд приставтары федераль хезмәтенең Башкортстан буенча идаралык итәкчесе, республиканың баш суд приставы Илнур Мәхмүтов мәһиләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.